Исәмесез, хөрмәтле дуслар. Мин Фәнис Кәлимуллин, сезне бүген сәхнә теле дәресенә чакырам. Бүгенге дәрестә без сезнең белән артикуляция гимнастикасы белән шөгыльләнеп алырбыз. Артикуляция гимнастикасы ул безгә иреннәр, тел һәм ияк мускулларын хәрәкәтләндерүне җайга салыр өчен, аларның хәрәкәтчәнлеген ныгыту, үстерү өчен кирәк булачак. Киттек беренче күнегү. Авызны баш бармак сыярлык итеп ачабыз. Һәм кире ябабыз. Менә шулай зур итеп ачылабыз һәм ябыла. Бу күнегү теш аша сөйләшүчеләр авызларын ачмыйча сөйләшүчеләр өчен файдалы булачак. Чөнки инде безнең авызны зур ачып сөйләшмәсәк, сүзләребез, авазларыбыз аңлашылмаячак, тамашачыга безнең әйткән сүзләребез барып җитмәячәк. Менә шулай итеп тапыр кабатлап куйдык, исегездә калдырыгыз. Инде киттек алдагы күнегү. Ул безнең иреннәр белән бәйле. Өске иреннәр көлгәндәге кебек итеп җәелә һәм кире үз урынына кайта. Шулай ук аскы ирен белән дә без шушы күнегүне эшлибез. Бу күнегү авазларын әйтә алмаучылар өчен файдалы булачак. Һәм дә инде алга таба без шу күнегүне булай дәвам итәрбез. Безнең инде бу вакытта ике иренебез дә җәелә. Һәм кире үз торышына кайта. Зур рәхмәт. Алдагы күнегү шулай безнең иреннәр белән бәйле. Өске ирен өстәге тешләр астына керә. Аннан чаккач елмаеп ала һәм кире үз торышына кайта. Шулай аскы ирен белән дә шулай күнегүне шул рәвешчә кабатлыйбыз. Һәм дә инде ике ирен белән дә шушы күнегүне кабатлыйбыз, дәвам итәбез алга таба. Бер юлы эшлибез иреннәр белән. Бик зур рәхмәт. Алдагы күнегү булайрак булачак. Без иреннәрне бик нык итеп алга таба бүлтәйтәбез. Һәм кире үз торышына табигый халәтенә кайтарабыз. Мөмкин кадәр иреннәрне бүлтәйтеп алга сузарга тырышырга кирәк. Тешләр күренмәскә тиеш. Һәм дә шушы халәттә иреннәрне бүлтәйткән килеш без өскә аска хәрәкәтләр ясыйбыз. Һәм дә инде уңга сулга да шундый хәрәкәтләр бүлтәйгән иреннәр белән. Алга таба инде аны түгәрәк ясап дәвам итәбез. Бу күнегүне эшләгәндә иреннәр бик каты җылына һәм дә инде шунысын әйтәсе килә. Төрле җирләрдә, төрле клубларда, төрле температуралы клубларда эшләргә туры килә, биналарда, салкын вакытларда инде бу күнегү безгә иреннәрне җылытырга бик нык ярдәм итәчәк. Инде иреннәр җылынгач, әлбәттә инде безнең авазларыбыз дөрес әйтеләчәк. Тулайын, барысы да аңлаешлы булып, шуңа күрә инде тамашачыга барысы да барып җитәчәк. Алдагы күнегү безнең ияк белән. Иякне аска таба төшерәбез. Һәм алга чыгарабыз. Кире инде табигый халәтенә кайтарабыз.
аска төште. Алга һәм кире үз торышына кайта. Шулай без бу күнегүне булай дәвам итә алабыз. Менә шулай иләк дип атыйбыз без аны, илибез дибез. Уңга соңга инде безнең ияк йөри. Шул рәвешчә инде безнең иреннәребез җылынды. Һәм дә инде без эшкә керешергә мөмкинбез. Бу инде әлбәттә бу артикуляцион күнегүләрнең әле бер өлеше генә. Алга таба инде без мондый күнегүләрне дә дәвам итәрбез сезнең белән. Һәм дә инде мин сезгә бары тик уңышлар, сәламәтлек теләп саубуллашам һәм киләсе очрашуларга кадәр димен. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.